Абыстайлар авыл халкына дини билим бирүдә, йолаларны үтәүдә, рухи әхлакый агартуда зур өлеш кертәләр. Эш барышында туган сорауларга җавап табарга, белемнәрен яңартырга, башкарасы эшләрне барлау өчен абыстайларыбыз янәдән җәмигъ мәчетенә җыелды. Үзегезнең җирлегегездә, шулай бит, авылыгызда ярдәм итәргә тырышасыз, зур эшләр эшлисез. Кемдер дәресләр алып бара, шулай бит, кемдер мәҗлесләр, кемдер мәетләр юа, кемдер вәгазь кичәләрендә катнаша. Аллаһ һәр башаларыгызны белеп торучы, күреп торучы, Аллаһ ярдәменнән сезне ташламасын. 3 айга бер тапкыр курслар оештырабыз. Шушы курсларда дини мәсьәләләр буенча сораулар, намаз уку тәртипләре, Коръәннән хәдисләр, яңадан соң инде үзебезне сорауган, борчыган сорауларга җавап эзләү ниятеннән шушылай итеп килгән абыстайларыбыз белән без шушы җыенны үткәрәбез. Махсус дәресләрдә алар шәригать кануннары, намаз уку тәртибе буенча белемнәрен тирәнәйттеләр, лекциялар тыңладылар. Соңыннан балаларның кышкы каникулларында оештырылачак мәчет яны укулары турында фикер алыштылар. Әлхәмдүлилләһ, авылларыбызда дингә килә, тартыла, мәчетләребездә укулар бара. Аллаһка шөкер, безнең мәктәбебезгә ислам дини балалары укырга йөри башлады. Аллаһның рәхмәте белән алар җомга намазларына киләләр, үзебезнең авыл балалары белән мәктәпләребездә гарәп хәрефләре өйрәтәләр. Менә мондый җыеннарга килү, абыстайлар җыены үтү бик зур эш. Без монда инде Коръән сүзләрендә ишетәбез, аятларны да, сүрәләрне дә кабатлыйбыз, намазларны да, сүзләрне дөрес әйтү, үзебезнең җөмләләрне дөрес итеп төзү һәм гарәп хәрефләре белән Коръән укулар үткәрелә. Җыенда абыстайларыбызның ярты еллык эшчәнлегенә анализ ясалды. Имам Мөхтәсиб Илгиз хәзрәт Сунгатуллин нәтиҗәле эшләгән абыстайларга хезмәтләре өчен Коръән бүләк итте, дипломнар тапшырды. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.